ты станешь моей женой. Я сделала больно и покинула. Шат күн сайын минем бір 30-40 минут гармонда ойнап алу. Енді ішімнен де нара өзімді ашадым. Ең шетін ауыр шақтарында болған вақытларының бірісі шул деп ойлаймын. Киімсіз бір қашында сіз мені көрмейешексіз. Өздері бұта бітірділер де квадроберларны мен тігі аңлап тұра алмаймын. Сәлем достlar, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта сәләтле җырчы, үзе бизнесмен, 2-3 төндә бер тигез иттереп, әйбәт иттереп алып барган кеше Альберт Вәлиуллин. Сәлам, Альберт. Айгөл, сәлам. Альберт Вәлиуллин, татар эстрадасының сәләтле җырчысы. Эшмәкәрлек өлкәсендә дә, җыр сәнгатендә дә үз юлын булдырган шәхес. Улы өчен менә дигән үрнәк. Тәмле ризыклар пешерү аның тагын бер үзенчәлекле ягы. Кыз йылдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Ничего, Аллага шөкер, Айгөл. Бүгенге көндә нәрсә белән яшисең? Инде яңалыклар бар. Инде яңалыклар һәр вакытта бар, Айгөл. Шул инде иҗат эшләрендә дә гел теге кайнап, гөрләп торабыз. Әле быелгы концертның программасын эшләп бетермәсәк тә, әле көз бар бит инде. Көздә дә концертлар белән чыгасы бар районнардан. Инде киләсе елга концерт программасына әзерлек бара. Эшлисе, эшләнәсе җырлар әле алда. Ярар, Аллага шөкер, без аларны көтеп калабыз. Шундый матур нотада күчәбез синең белән кагыйдәләргә. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Шундый кагыйдәләр әзерме син? Әзер. Киттек, башлыйбыз. Беренче сорауга күчәбез. Син күптән түгел әсин тапшыруына килдең һәм әлеге тапшыруда иң начар гамәлең турында сорадылар синең, әйме? Әлеге гамәл турында ничәнче минутта сөйли башлагансың икән син? Синең җавап вариантларың 29:01, 29:02, 29:03, 29:04. 03, 02, 04. Бу инде Секундлар, минутлар бу. Секундлар, минутлар. 29:03 булсын. Минем 3нче сан, ул минем өчен бәхетле сан, шуңа күрә шуны сайлыйм. Ярый, сайладык. Бик әйбәт һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Булмады шулай. 1 секундка гына. 1 секундка. 29 минутның 04 секундында рәхәтләнеп сөйли башлый үзенең начар гамәле турында Альберт Вәлиуллин. Дуслар, сез дә әсин тапшыруын карагыз. Әбри, сиңа сәлам. Без күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Нәрсә сөйләсәң? Дөреслекме, гамәлме? Дөреслекме, гамәлме? Гамәл булсын. Гамәл булсын. Бик әйбәт, миңа бик ошый бу синең гамәл сөйләвең. Киттек. Хәзер сиңа рус җырын татарча акцент белән җырларга кирәк була. Мәсәлән, әлеге җыр булсын Клава Коканың «Чат» дигән җыры. Твоя песенка спеет, а колонки молчат. Я сделала больно и покинула чат. Вокруг тебя много нормально девчат. Но лишь я сделала больно и покинула чат. Нәкъ шулай булды. Шат рәхәт итеп җырладың әле син моны. Рәхмәт бик зур. Менә шундый беренче җырганчык булды. Рәхәтләнсәң белән татарча җырладык. Дуслар, сез комментарийлар языгыз. Ничегрәк булды? Татарча иттереп җырлый алдымы икән Альберт? Күчәбез киләсе сорауга. Синең ярамы-грамыңда хайлайтслар бар, әйме? Шуларның фактлары дигән түгәрәге бар. Әлеге хайлайтста 5нче булып нинди факт әйтелде икән синең турында? Фактларны укыйбыз. Беренчесе, кышын шарф кияргә яратмыйм. Икенчесе, иң яраткан ризыгым Гөбәдия.
Üçüncüsü Ildar Hakimov bilen türkümdaşlar idik. Dörtüncüsü bala çakta әнинең дус кызы күчтәнәше аркасында хәзер кузгала кашырга яратмыйм. Кайсысы икән? Бишенче факт булып кайсы куелган? Бишенче факт. Әйе. Шул шарф Дип уйлыйсың. киерге яратмаган теге киемнәрнең берселәре шулдыр дип уйлыйм. Ярый, алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес, әфәрин, бишенчесе. Инде менә бу үзеңә килгәндә, фактларга килгәндә, тагын берничә факт аша аласыңмы безгә, кеше әле белмәгән факт бәлки? Менә элек мен бер кайда әйткәнем юк иде. Элек менә иң яратмаган теге ярмаларның берсе ул инде карабыдай. Карабыдайны яратмыйсың? Инде хатын белән очрашкачтан, инде аның белән тора башлагачтан, бидеп әйтегендә ул һәр вакытта иртәнге ашка инде шул карабыдай буткасын пешерә иде. Элеккәнсең? Но аның төрле теге әзерләү формасы бар. Теге гел шул теге коргына пешерсәң, аның бернидә тәме юк минем өчен. Әгәр дә кейинде шунда суган салып, шул теге пассировкалар, кишерләр белән ясап, теге сливочный майларны кушып җибәреп инде әз генә кара ботканы кыздырып, теге суны салганчы әз генә кыздырып алып, шул инде аннары суын салып, каты утта пешереп, ул теге әлдән табылган чагында 1-2 минутка аннары теге суы бетеп крышкасын япсаң, анардан да тәмне бутка юктыр дип уйлыйм. Менә бүгенге көндә менә шулай ул хәзер. Хәзер инде синең элек иң яратмаган ашамлыкларның берсе шул иде инде. Ярый, без синең белән дөрес итеп әйттек инде. Җавапны әйме һәм инде күчәбез киләсе сорауга. Онытылмас җыр булып дигән җырда син Гөлназ Асаева белән бик матур итеп җырлыйсың, әйме. Әлеге җырның ничә юлын син үзең җырлыйсың икән? Җырласаң да була. Рәхәтләнеп. 21-дер. 21-не алабыз. Алдык җавапны, уйладык, бик әйбәтләп һәм җавапны күрсәтәбез. 25. Әйе. Дөрес җавап бирмәдек, күчәбез. Дөреслеккә гамәлгә. Нәрсә сөйлибез? Дөреслек. Сине экстремаль спорт яратучы дип әйтә алабызмы без? Дөрес. Баранды. Ярый. Менә бу шәхси тормышыңда экстремаль, тәвәккәл, нинди гамәл кылганың бар? Бәлки хәләл җифтеңә, хатыныңа каратадыр, бәлки үзеңнең тормышыңдадыр. Менә иң экстремале нинди булды икән? Хәләл җифтемә. Но мен аны экстремаль поступок тегене Тәвәккәллек, решительный мәсәлән була ала. Ул яктан инде барлык иратларга ул сыйфатларның иң беренчесе булырга тиештер дип уйлыйм. Тәвәккәл вакыты бәлки бу нене инде караганда тапшырына аңа ошап бетмәстер. Ул бер шулай үзенең апасы белән, Вәйрәт апасы белән алар шул чит илгә bir операция белән киткәннәр иде инде. Минем эш теге мөмкинчелеге буенча мен белән бара алмадым кызганычка каршы. Ул инде 4 көннән алар кире кайтырга тиешләр иде. Инде кайбер шул теге авырлыклар килеп чыгып, миңа инде әйттеләр, барма, барысы да нормальлашыр, тегесе булса дип, мен инде түзмәдем. Шул икенче көнне инде утырып, анда турыдан-туры рейслар юк иде. Миңа инде Санкт-Петербург аша шул теге очып, неге Стамбулга барып җитәсе бар иде. Шунда инде
4 көнлек әйбер счетнага сузылды почти 1 айга. Мен аны теге подвиг дип санамыйм. Иң шитен авыр чакларында булган вакытларның берсе шулдыр дип уйлыйм. Менә шунда инде мин тизрәк мен эшне ташлап булдырып килдем. Миңа калса бу синең поступок дип әйтәсең, ул әлбәттә кирәкле булган миңа калса. Синең аның яна эшеңдә булуың хатының өчен бик зур әйбер дип. Аны мин инде эшемнән дә нара үземне ашадым, чөнки миңа баштан ук алдан ук аның белән барасы булган. Әйе. Монда күнешләр бүтән булмасын дигән генә теләктә калабыз. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, бик зур ачык иттереп җавап бирдең, ихлас күңелеңнән. Күчәбез киләсе торга. Син телеграм-каналда алып барасыңмы? Гомумән синең социаль челтәрләрең күп. Телеграм-каналына килгәндә, хәзерге вакытта ничә язылучы бар икән? Синең җавап вариантларың 1540. Менә әйтәм, менә 1540. Ни өчен без инде ул минем өчен теге яңа ачылыш, без аны ялгышмасам инде 1 ел элек ачып җибәргән идек. Әйе. Шуннан инде мин һәр вакытта күзәтеп барам. Миңа ул теге статистика эчендә бик кызык бар микән шул платформада минем тыңлаучым, тамашачым дип әйтик инде. Кызык сунучы кешеләрем бар. Ул инде төрле вакытта төрлечә. Инде җавапка килсәк, кайсын сайлыйсың? 1540. 540-ны сайлыйбыз. Сайладык һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Афәрин, көндә тикшереп барасың ахыры. Әле кичәгенә видео чыгарган идек инде. Шуңа күрә мин теге аталап торып инде менә 1-гә, 2-гә арткан дип аны карап бармыйм. Менә бар теге ялгыш тегене кирип китәсең, карыйсың. Менә шулай булган. Шулай булган икән дип. Була аның 1-дә 400-гә дә төшкәне бар, 1-дә 600, 700, 800-гә дә менгәне бар. Менә монда теге гипербола шикелле барал. Төшәдә менә. Язылучылар саны күбәйсен. Инде менә бу хәзерге тормышыңа килгәндә, синең хәзер тормышың барлык кешенең дә күз алдында. Әйме? Инде үзең дә төшерәсең, контент менеджерлар бар, барысын кертеп барасың. Менә нәрсәне син гомереңдә дә кертмәячәксең? Нәрсәне гомереңдә дә күрсәтмәячәксең? Ул теге гомердә дә не зарекайся дигән әйтем бар бит инде. Гомердә дә кертми торган әйберләр. Ул яны сразу әйтеп куям, теге киемсез бер кашында сез мине күрмәячәксез. Ул инде не то что безнең милләткә, ул төрле милләткә дә теге хасай бер түгел дип әйтәсем килә. Менә шәра килеш бер кашында кеше күргә язмасын, Алла сакласын. Ярый, шәхси тормышыңга килгәндә, хәләл җифтеңне куйганың да юк шикелле. Юк, ул инде анда синеке генә булып кала. Миндә генә булып калмасын ул. Менә вакыты килеп җиткәчтен, ул инде үзе теге минем арага, инде минем дөньяга инде шул теге шелтәрләр контент дөньясына әгәр дә ки күмеләсе тартыласы килсә, шул вакытта инде күрәчәкләр. Мин кыстамыйм, теге басымда ясамыйм, үпкәләмим дә, ни өчен син минем белән менә бүгенге көндә минем шул теге сәхнә тормышымда катнашың юк дип андый әйбер мин бер кашанда әйтмәдем, әйтмәячәкмен дә. Аның вакыты бар, үз вакыты килеп җитәчәк. Шунда күрәчәкләр. Шунда күрерсез. Әлегә ашыктырмагыз. Ярый, рәхмәт, бик зур. Шундай зур планнар. Без күчәбез синең белән киләсе торга. Синең бик матур гына катырга тотып төшкән фотографияларың бар. Әлегә катыргыда сүзләр язылган. Кызларга мөрәҗәгать итәсең. Әйме? Янда гүзәл затларның исемнәре дә хәтта язылган иде. Һәм анда Айгөл дигән исем бар. Минем исемем. Әйме? Менә миңа карата, миңа дип инде. Минем исемемә карата, Айгөлгә карата нинди сүзләр язылган иде? Гүзәллегең турында сөйләр өчен көн дә җитмәс.
Бу дөньяга синең кебек кешеләр кирәк. Син минем илһам чыганагы, яки синең көлүең мин ишеткән иң яхшы көйләрнең берсе. Кайсысы икән Айгөлгә? Бу дөньяга синең кебек кешеләр кирәк дип уйлыйм мин. Алабыз җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк шул. Синең көлүең мин ишеткән иң яхшы көйләрнең берсе. Менә нинди матур сүзләр. Рәхәтләнеп, әлеге сүзләрне үзегезгә язып куйыгыз, егетләр. Матур иттереп, комплимент ясарга. Бу дөньяга синең кебек кешеләр кирәк дигәнне син инҗигә язгансың. Әйе. Без бит аны монда Казанда да төшердек. Аннары инде Башкортстан якларына концертлар белән барганда, шунда да без аны төшереп алган идек. Салават Юлаев нинде дә, һәйкәле янында да. Бик күп җирдә без аны кулландык. Әйе. Бик кызык, бик тә инде анда үпкәләгән исемнәр дә булды. Шулай, менә шуны сырамакчы идем. Ни эшләп менә минем исемне язмадың, менә шундый исемне нишләп чыгармадыгыз дип андый ниләр булды. Бәлки Алла бер салатласа, без аны ул рубрика дип әйтсәк тә инде рубриканы кайтарырбыз. Инде язылмаган исемнәрне керттербез Алла бер салатласа. Сез комментарийларга языгыз, кайсы исемнәр кертелергә тиеш дип. Көтеп калабыз алайса. Һәм күчәбез дөреслеккә яки гамәлгә. Дөреслек яки гамәл. Дөреслек яки гамәл, нәрсә сөйлибез? Дөреслек булсын. Дөреслек булсын. Ярый. Тормыш иптәшең турында сөйләшә башладык бит инде, әйме? Безгә аңа гашык булуы турында сөйләле. Гашык булуың историясын, тарихын ишетәсе килә. Ул Казан кызы, без аның белән инде Казанда таныштык. Инде ул дөресе шул. Ул инде подружкалары белән бергә булган иде инде. Мин аның янына килдем дә инде. Митәм танышып буламы дип сорау биргәчтен попробуй диде. Аха. Шул Кармакны салган. Попробуй дигәннән инде мен арадан бик тегенек телефон сораган идем. Митәм телефон номерыңны бир инде. Мин сиңа шалтыратам. Берәр җирдә обед ашап алырбыз, чәй эчеп алырбыз дип инде һаман бирмичә торды. Митәм бирмәсәң минем номер телефонымны язып ал дип әйттем дә инде биргәчтен мен бер дә уйламаган идем. Митәм бу миңа шалтыратмастыр дип уйлап куйдым да инде. Аннары инде шул ничә бер 2-3 сәгать узгачтан Шулай тиз. Язу килде. Ул теге язу килгәчтен мин аңладым. Менә шулай танышып киттек тә инде. Аннары инде бер миңа әйттем, ты будешь моей, ты станешь моей женой дип әйткәчтен, ага, сейчас разбежался дип әйтте дә. Менә ничектер Аллаһ Тәгаләнең амин дигән сүзенә туры килде. Менә бит Корали, син бу мәхәббәтне, гашык булуны, бер караштан гашык булу дип әйтә аласыңмы? Әйтә алам. Димәк, син инде бер караштан булган мәхәббәткә ышанасың. Ышанам, әле күптән түгел генә без аның белән ул шул ни турында, беренче күрешү турында искә төшердек тә, ул миңа әйтә, менә ничегрәк синең булды, синең эшеңдә нәрсәдер titrendиреп алдымы, неме, митәм, нәрсәдер булды. Димәк, синең яныңа килгәчтен инде бик катынлык телефон номерыңны да сорагачтын, митәм, бирмәгәчтен инде үземнекен калдырырга булдым. Һәм дә инде көттем ул көнне. Язырсың микән, шалтыратырсың микән дип. Күбәләкләр булды инде, димәк. Күбәләкләр булды. Анда инде миннән дә теге бәхетле кеше булмандыр инде. Шулай дип әйтсәм инде ялгышмам. Шундый ихлас күңелне сөйләдең, шундый рәхәт тыңлап утыруларны. Мен гомумән гашык булу, мөнәсәбәтләр турында шундый матур тарихларны тыңларга, ишетергә бик яратам. Рәхмәт безгә ачык күңеленнән җавап биргәнең өчен. Без сезнең белән күчәбез киләсе сорауга.
Альберт Валиуллин белән бер көн дигән видео бар. YouTube'та буймы? Иә. Әлеге видеода син Давлян студиясына җыр яздырырга киләсең, һәм аның студиясында нинди вакыт күрсәтелгән икән? Җавап вариантлары: 9 сәгать 10 минут, 15 минут, 20 минут яки 25 минут. Так, біз бит әле Илдусқа килгәндә анда кичкә таба килгәндә ялгышмасам. 9:15 булсын. 9:15 булсын. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 9:10 булыр. 9:20. 9:20. Һаман теге янында ия. Кырый-кырыйында йөрисең, ләкин әле эләкмисең. Безгә бик уңай, бик рәхәт күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Гамәл. Гамәл сөйлибез. Тиз генә сайладык һәм минем синең белән бер кызыклы бер гамәл эшлисем килә, әйме? Син үзең дә контент эшлисең, рилслар төшерәсең һәм минем белән дә әйтә әле бер рилс төшереп алыйк. Төшерик. Киттек, 3 секунд китте. Булды! Рәхмәт бик зур! Рәхәт, бик рәхәт. Синең белән төшергән рилсны без әле төшермәдек. Әйе шул. Минем өчен яңалык ул. Мин дә карап куйдым, дип әйтәм, шуны булды. төшерергә кирәк дип уйладым. Синең гомумән тәҗрибәң сизелә. Инде рилсларда төшә торган тәҗрибә булгачыннан, бик рәхәт булды. Рәхмәт бик зур. Шундый рәхәт гамәлне кылдык да, күчәбез киләсе сорауга. Сиңа рәхмәт әгел. Без сиңа хәзер бер фотосурәт чыгарачакбыз. Әлеге фотосурәттә качышлы уйныбыз клибы фильмыннан бер фотография бу. Әмма скриншот дип әйтик. Әлеге фотосурәттә режиссерның кулында нәрсә яшерелгән? Так. Шыршы уенчыгы, ялтыравык, битлек. Анда я битлек, я кыш бабай сана. Менә икесенең берсе. Ну мин битлеккә әлеге менә алай дисәң, әлеге исемлектә барлык әйберләр дә бар иде. Клипта мин монда уйлап чыгарган әйберләр түгел. Шуңа күрә дүртесе дә булырга мөмкин. Әле кыш бабай сынында түгелдер. Анда шыршы уенчыгыдыр дип уйлыйм. Но Миңа монда күз кыстылар, дуслар, мин үзем дә көтмәгән идем. 2 дөрес булган җавапны алып атабыз без, әйме? Һәм без алып атабыз икенчене һәм дүртенчене. Шыршы уенчыгы кала яки битлек кала? Шыршы уенчыгы я битлек. Шыршы уенчыгы булсын ди. Шыршы уенчыгы булсын һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Битлек. Үзләр бута бетерделәр дә, мин битлек битендә анда булырга тиеш. Һаман шул теге дөрес җаваптан мине кайтарып битен. Кыйып юлга җибәрдең әгел. Әйе. Гафу итегез, ләкин безгә шул кирәк. Һәм сезгә тамашачылар шулай ук шул кирәк. Шуңа күрә күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Безнең гамәл булгачтан инде, кабат тагын бер гамәл булсын. Тагын бер гамәл булсын, әйме? Без һәрбер кунагыбызга яңа сәхифә иттереп, сораулар бирәбез һәм әлеге сорауларга син кыска иттереп җавап бирергә тиеш буласың. Бу безнең уен булыр. Сиңа 10 сорау. Киттек. Беренчесе. Беренче балачак крашың кем иде? Краш дип әйтик инде. Менә бу бит инде беренчеләр түгел, теге
менә бүгенге көндә дә инде теге үзеңә ошаткан, яраткан җырчыларны Шулай дип дип әйтә. әйтик, ярый. Гөлназ Асаева. О, шәп, бик матур краш. Миңа да ул ошый. Нинди сәер ысул белән акча эшләгәнең бар? Яз килеп җитә, без инде балалар шул 8-9 яшь. Ага. Инде яз җиткәчтән яр чалда тордым инде мин. Әйе. Дуслар белән чыгып инде теге язгы ташлар башлаганчтан безнең әле шул теге коробка дип әйтик инде, анда бит инде комплекслап безнең коробкадан соң әле өстәрәк тагын бер йорт басып тора инде, Әйе. панельный дом. Шул инде теге таулырак җир булгачтан анда инде юл буйлап ниләр пенопласт шикеллерәк әйберләрне җибәрә идек тә, кемнең беренчесе теге килеп нигә инде Әйе. арка хәтлек, теге машина йөри торган арка хәтлек, кемнеке беренче була инде, шул җиңгән дип йөртә идек инде. Шул ниләрне ясаганда инде баштан теге карны платина иттереп, аяк белән теге итекләр белән булай бастырып, су җыела иде, аннары шул үзебезнең ниләрне куеп, я пенопластмы шунда инде, я агач кисәгеме куеп инде шуннан старт китә иде. Шул әйбер белән уйнаган чагында инде бер машина барганда юллар бит инде шул теге кальялы, бузлары теге ватылган, теге арлы-бирле машина барып инде шул бер җирдә инде килеп батты. Әйе. Моннан инде бер абзый чыкты да инде машинадан, ребят, булышып алдыгыз әле. Әйе. Мороженыйга акча бирәмен дип. Ага. Бу инде без килеп аны үтеп чыгарып инде, шунда бит инде баш эшләп алды. Ага. Бу абзый шулай үткәчтен инде, значит, калган машиналар да әгәр дә үтеп барса, без моңа инде баррикадалар төзи башладык. Булган теге хорларны ташып, бузларны иеп инде. Менә балачакта инде менә шундый башка коммерческий уй килгән дип әйтә, Әйтә аласың? Әйе. Бу бит инде синең эшмәкәрлек жилкың дип әйтим әле. Менә шуннан ук килә башлаган Кем икән инде, белгән? дуслар. Менә шуннан ук. Ярый, өченчесе, иң соңгы тапкыр кемне һәм ничек ялганладың? Ялган дип әйтсәң инде, менә кая бер чакларда инде тормыш иптәшемә әйтәм, менә шулай, шунда барып киләсе бар дип, берәр теге 8 март ни булса инде теге алдан ук бүләк яисә хәзер бит инде доставка дигән әйбер бар. Теге иртә белән йоклаган чагында, әгәр дә ки домофон теге акыра башласа, бу кем дип әйтсә, мин белмим, ул теге үзем бит инде беләм мин аның теге кем икәнлеген. Син чакыргансыңдыр. Синең заказларың бирме? Андый теге ялган булса инде, менә ул инде һәрбер бәйрәмдә була торган ялган. Әйе. Менә шулай ялганлы, рәхәтләнеп, бүләкләр ясыйлар, иратлар. Ярый, бу инде рәхәт ялган дип әйтер идем мин. Киләсе сорау, кайсы эш әйберне, гамәлне син һаман эшлисең, гел эшлисең? Өйдә 4 попугай бар. Шуны әгәр дә ки теге каплап куймасаң, Әйе. иртәнге якта алар теге матур иттереп сайраган чаклары да бар. Кайбер чакта инде шат акыралар гына. Теге бир ошаргамсың, ишергәмсең, аның бөтен әйберләре дә бар. Әйе. Ну, менә көндә эшләнә торган эш дип инде Гамәл. Әйе. Гамәл. Ярый, берсе шул булсын, димәк, Берсе попугайларны шул булсын. ябасыз. Икенчесе, Икенчесе. һәр иртән хатыныма кофе ясыйм, мәсәлән. Кахваны мин яратам. Пешерергә инде көн сайын эшлә торган эшемлек. Мин аны хәзер инде эшә башладым. Шуңа күрә кахва булсын ди. Өченче гамәлгә килгәндә, ул инде көн сайын минем бер 30-40 минут гармонда уйнап алу. 30-40 минут. Аның ул вакыт сизелмичә дә китә. Мин инде баштан иртә белән торсам, әгәр дә ки шул эшкә хәтлек бераз вакыт булса, шул сәгать 9-лар, иртәнге 9-ларны көтәм дә инде. Әкрен генә уйный башлыйм. Киләсе соравым, яшүсмер чагыңда эшләнгән иң радикаль әйбер ул?
Мен радикаль деп айта алмас едім. Мына енді институтта оқығанда аның өзіне қарата бір модусы болғандар. Мына миллирование жасаған едім мен. Сондай тігі ясысы келген еді. Бүтін кішілерде ол бар. Тем более мәдениет һәм сәнғат университетінде оқығанда енді анда ижади кішілер ниндигіне персонажларды көрмейсің. Өзім де шол персонаж. Ясаттырға бұлдым да енді мына шол андай шәйбіріні мен ясаттым. Ол бір гіне болды, мен қорадым да, мен объектіге ұша бітмеді. Шол шеш үсе бара-бара өзі кетті бітті. Келесі сұрау, ұйқыға кете алмасаң, не ішлейсің? Ұйқыға кете алмасам, бір көнігі бар. Аны ішлесең, бір 30 тапқыр ішлесең, енді нешіктір бары бір ұйқыға кете аласың деп етесім келе. Әйленіп, бұраланып ятсаң, ол енді бұрын аша сұлыш алып, хава алып, енді әкірін гәне ауыздан шығарасың. Ол вақытта, ол шырақта сеңа енді ішің білән суларға керек. Бұл алдам йогадан әйме? Ол әйбір бекті бұлыша деп етесің. Ол біздің нерв системасын тынычландыра тұрған нәрсе, өзіңізге іліп олығыз. Яры, сен кіші яратмаған, өз етмеген, нендей нәрсені яратасың? Әлік, иде мен бал қыздырсам, яратып бітірмелер едім. Ол мойваны қыздырсаң, аның 3-4 күн не? Исі тұра. Креветка, мойва, шынды іші. Но, міне мен әлікіге қорабыдайны яратмаған шекілі, мұнда дайынды барысы да мен оқшытырған әйбірлеріні яратып бітірділер. Нендей сәйер нәрседен сен қорқасың? Бүгінгі күнде барлық балалар үшін деп айтсам. Олай yazмаған әлі нендей әйбірлер. Вот квадроберлерді мен оңла бітір алмайым. Өз етмесің. Яры, һәм ең соңғы сұрауым әйме, телефон кінегіңде ең популяр кіші кім? Бар енді әйтмейм. Салаватып. Юғында әйтінде? Нешегінде? Қызық бит. Юқ дегешіне тағында қызығырақ болып кетті. Ярар, салыза кешнікі бар. Мен еткенден гіне болды енді. Біз тапшырубыздың ақырына келіп жеттік. Менің сеңа кішкене гіне мотор гына бір бөлегім бар. Менә шундай мотор кәнәфиләргә біз отырып сенің білен әңгәмәләр алып бардық. Әлеге кәнәфия қарап, біздің тапшырубызны исеңе алырсың. Рахмат Айгүл. Алланың рахматы яусын. Сен мені ғафу ет енді. Менің бөлегім бар, ол машинада енді мен аны шыққаштын сеңа кері кіртіп беремін. Ярар. Флешка. Ярар, бегейбет, рахмет бігіздір. Менің әтей сенің фанатың. Значит, 2 флешка берем. Рахмет бігіздір. Әсіз, достар, біздің Шаян ТВ социаль шеттелеріне язылырға ұнытмағыз. Бізге лайклар қойығыз, һәм енді әлбәтті комментарийлер язығыз. Біз барысында көріп, қарап, оқып барабыз. Бізге бүгін шәп кіші, ұт кіші, сәләтлі кіші Альберт Валиуллин келді һәм кетті. Рахмат Айгүл, шақыруың үшін. Сау болыңыз.